Йәйге осор авыл халкы өсөн үтәле мәшәкатьле. Кыска гына йыл мизгелдә бала сагаһы ялын дөрес оештырга, мал туарына азык тупларга, кинәнеп бакса үстергә, эшкә лә өлгергә кәрәк. Әмма шул мең мәшәкате хәстәре менән ямьле авыл тормышы. Бүген тормыш программаһы Башкортостандың көньяк районында урынлашкан, беренче курайсылар сыйзын кабул иткән, Айык авыл республика конкурсында мәртәбәле урынга лайык булган Көйргәде районы Якут авылында. Көйргәде районы бөтен авылларында күп тапкыр булган. Мин һәрвакыт халык әйтәм, безнең авыл халкы ул аерым бер халык. Үзенең характер буенча, үзенең бөтен мына булмышы буенча әйтергә кирәк ки, безнең авылдагы мына кешегә ихтирамлык, ягъни хәзерлек, бер-берен белән бик матур бәйләнештә яшәү. Уңайлыклар һәр кем үтеп булдыра инде. Кемдер һиңә ситтән килеп, берәү дә һиңә эшләтмә. Әгәр дә һиңә үзеңә уңайлык кәрәк икән, эшеңне еңеләйтергә, яшәүең, тормышыңны еңеләйтергә теләй икән, үзеңә йөгерергә кирәк, тырышырга кирәк. Монда исем юк, шуннан һуң киске 11-дән һуң отбой тип дигән нәмә бар. Бөтен кеше палаткаһына кирип йокларга ята. Эфи Ырымбур юлында яткан Көйргәде районы Якут авылы тарихы был төяктә һәр вакыйгага үз фикере, карашы булган халык яшәүе хакында һөйләй. Үз туканын туган иткән кешеләр бүген дә лаеклы гомер кисерә. Безнең авыл Яңа Якут авылы дип атала. Иске Якут авылы бүгенге көндә инде Ырымбур көнендә аерылмыш буенда калган. 1953 елда күчеп утыргандар рәсми рәвештә теркәлгән 1953 елда Яңа Якут авылы. Ул вакытта килгән халыктың 205 өйдә 141 кеше яшәгән дип әйтәләр. 440 ир, 401 хатын яшәгән. Шуның ул авылларга ул берән руына карай, берән ру байһары төбәһе битендә ялан берән дип әйтәсен ки, бер ялан ягы битендә. Ул вакытта Берен орнына караган гына түгел, Башкортстанның көньягындагы иң зур авылларның бире. Чөнки бер вакыт ул 1026 кешегә тиклем барып беткән. Аннан бергә киләләр инде безнең районда менә Таймас, Матал авыллары барыла шу бер авылдан чыккан дип сорадылар. Бүгенге көндә Якут, Таймас, Ярсыкай авыллары бар, Карай авылы бәләкәй генә булып торып калды. Матал авыллары бетте. Якут авылы, Мараптал авыл биләмәһенә карай, Мараптал авыл биләмәһенә 10 авыл карай, 2600 егет кеше пропискалар тора, 900 шәхси хуҗалык. Шуның ирдә туган егет кешеһе Якут авылында яшәй, ирдә 2 шәхси хуҗалык исәпләнә. 46 бала 17 яшькә хәтле яшәй Якут авылында. Шуларның 4-әве 1 яшькә хәтле. Якут авылында башкорт, татар халыклар яшәй, милләт вәкилләре яшәй. Якут авылы айнык авыл конкурсында катнаша алды. Һәм күргән гырдәрендә, кергән ердә стелла эшләнде, Якут авылы дип язылган, килен куе эшләнде. Һәм менә бөтә Мараптал авыл советы территориясында Якут авылында булган бөтә сараларда саралар шул айнык авыл конкурсына дип тәгъинләнеп эшләнде. Һәм менә аларның результаты әйтергәрәк, без менә шул финалга чыгып, призлы урын яулай алдык. Ырымбур өлкәһе менән сиктәш булган Якут авылының тышкы йөзе йыйнак. Авыл кешеләренең күңелләреннән нурлы сафлык бөркелә. Йорт куралар каралган, урам буйлары бер тигез итеп кәртәләнгән, буялган. Мин шу авылда туып үстем, яшь вакыттан комбайнда эшләнем, бик бәләкәй вакыттан гына инде. Шуның 10 класста мин Мараптал авылында тамамланым. Тамамлагандан укырга китмәдем, ул елда ягъни комбайнда эшләнем. Шуның 1 ел комсомол секретарь булдым районда. Шуның институтка китәргә булдым, медицина институтына бардым, аны бетердем. 1 ел эшләнем. Клиник, икенче клиник дәвахана Уфалла хирург булып, шуның мине хәрби врач итеп җибәрделәр. Анда торып калманым, кайтып киттем дә үзебезнең районга кайттым. Районга кайтып 44 ел эшләп, ялга чыктым. 44 ел эчендә 40 ел дәвахананы итәкләргә туры килде. Гомер буена медицинага 5 ел мине ярдәмен, 70 яшькә тиклем эшләдем. Бүгенге көндә менә әбиәлләр, гаиләләре, кадрлар менә бик матур дөнья көтәләр.
Yalçı kayıflar, kadırgalinler, mına onları, birisi onları bugün dünyanın, mına bugün kurayımız etmeden ezdirsin, iki kişi alıp bara, herifler alar. Якут авылы тормышын һәм мәдәниятен Рәмзия менән Рәүф Әбиәлиловтарһыҙ күҙ алдына килтереп булмай. Тап улар тырышлығы төбәген күркәмләндерә һәм бәләкәй авылды республика кимәлендәге конкурстарда лайыҡлы таныта. Бұл біздің Якут ауылыбыздың Килен қойығы. Біздің ауылыбызда егіттер көп. Мына менің де өзімнің де 2 малайым бар. Әлі бәләкәй кәләш алмаған, Алла берһә. Шул Килен қойығы, шул килендәрісін инде бізге килендер көп болған хайын ауылыбыз ямлы. Мин Якут авылына килен булып төшкәнмә менә быелгы елда 31 ел булды. Һәм без тормыш иптәшем менән Стартамак калаһында культура агарту техникумында бергә таныштык һәм өйләнешеп, менә шул якка язмыш кушкандыр инде килен булып төшүгә. Якут авылы мәдәният йортында 8 түгәрәк әүдем эшләй. Ынйылар өлгеле балалар бию, юшатыр фольклор, карабай курайсылар, моң вокаль һәм сулпан балалар вокаль ансамбльдары. Тамаша театр коллективы буларның барыһы ла Рәмзия менән Рәүф Әбиәлиловтарның тыңғыһыҙ хеҙмәт емеше. Якут ол Құрайсылар ауылы. Біздің ауылда бірінші Құрайсылар съезі өткен. Соғал ауыл Якут ауылында Құрайсылар көп. 50-ге якын 2-3 болған Құрайсылар өттірдік. Һәм әлі әуден қатнашып ойнап йөриләр. Авыл бик әүдем халык, тырыш. Шул тырышлыгы белән, әүдемлеге белән миңа бик нык охшаны һәм ул бер гаилә кеүек яшәй. Келин булып төшкәсәк, миңа иң аптыратканы шул булды. Урамда инде кем осратса еңгә тидер. Еңгә тидер, еңгә сәлам тидер. Ул бу бит инде бар идер түгел, как будто бер гаилә һәмак яшәйдер, бер туган кеүек. Һиңа бөтенләй сит кеше, бөтенләй ят кеше һиңа еңгә дип эндәшү, ул как-то якынрак күрә һине, якын итеп, туган һымак итеп кабул иттеләр инде. Рухи ныклык тәрбияләүдә мәдәнияттың өлеше олы әһәмияткә ия. Кыз егетләрдә дәрт, сәнгатькә һөю уятып, күңелләрендә осқын сәс алһаң, киләсәктә улар һәр каршылык алдында еңүҙәргә талпындырып торасаҡ, ди Әбиәлиловтар. Мәдәниәт хеҙмәткәрҙәренең балалары ла ошо тәрбиәлә үҫкән. Үҙебеҙ һымаҡ сәнғәт кешеһе булыр тип уйлағайныҡ. Әммә ләкин тормош төрлөсә. Бер улыбыҙ Оренбургский государственный университетта төбәтендә береһе, юридическийҙа. Шулай итеп улар үҙләренең юлдары менән киттеләр. Балаларым да шул техникага һөйү тәрбияләне. Һәм безнең балалар эштә күреп үттеләр, сәнгатьтә лә һөйүп үттеләр. Ике улыбыз да йырланыла, бейнеләр дә, курайда ла уйнанылар. Бездә шул клубта булдык инде. Бездә шунда курай уйнап, йырлап, бейеп, шунда үттек инде. Уйнаһаң гына курайымда без районный конкурста гран-при алдым беренче урын. Шунда миңа Альберт Гайфелович мәрхүм миңа омарталар бүләк итте. Бер гран-при алган өсөн. Тагы атайга мәшәкать арттырдык. Яланга сыккан арала иптәшләр, туганнар менән алып, уйнап ебәрәһең, әллә күңеллерәк. Хәзер яшьләр гитаралар, ә без курайлар үзебездә башкортса. Үзебезнең традицияны тотабыз. Тормышта шанлы атларга безгә курай ярдәм итә. Безнең өйе балгыртыбыз бар. Без 8 балгыртыга иттек. Әлеге көндә шул Алтау. Әле яланда утыра инде балгыртыларым. Сәнгатькә гашыйктар колас йыеп дөнья көтергәләр өлгерә. Мал асрап килгән аксага Беларус тракторы, йөк машинаһы һатып алган. Рәүф Риф улы кызыл урак усырында 30 елга якын комбайн артына ала утыра. Сәхнәлә сыныккандарның тормышы өй менән клуб араһында йөгереп үтә. Безнең председателебез шул
менен бер-бири менен килешип, мен onun һүден якманым, ул минең һүден якманы, шулай итеп матур итеп эшләнек. Мәдәният хезмәткәренең эше ул бер генә кешенең эше түгел, ул күмәк эште ярата, коллективный эште ярата. Һәм сәхнәлә менә без Рәүф белән икәү генә сыгып йырлап, ул концерт эшли алмыйбыз. Ул әлбәттә инде әүдем авыл халкы. Йыр, моң яраткан әүдем халыкты менә шул сәнгатькә этәреп, матур һүзләрен табып, сәхнәгә сыгару инде безнең төп бурыч. Тормышта еңгел бер-бирең менән җитәкләшеп дөнья көтһәң, Белемгә ынтылусан, эшчәр балалар тәрбияләгән Рәмзия менән Рәүф Әбәлиловтар халкыбызның үзенчәлеген, осталыгын, табигый көсөн авылдашларына сәнгать аша күндерә. Тормышта бит хәзер һәләтләрен үстергәндәрне, үткердәрне һәм үз көсенә ышангандарды күтәрә. Біздің районымызда ғана түгел бітті республикала билдәле булган, біздің Киров ауыл хуҗалыгы кооперативы эшләп килә, 17 000 гектардан ашу ер эшкәртә, үстәдә 50 кешегә якын эшләй. Эш урыны әлбәттә бар, авыл yerində эш урыны булмаган эш юк. Монда бөтә мөмкинчелекләр дә эш урыннары бар. Һәм тагы монда әйтергә шәхси эшкуарлык алып барырга була, мал тотырга була, умартасылык белән шөгыльләнергә була. Гомер буена безнең халык инде игенчелек, малчылык белән шөгыльләнгәнчә, бөтен яккала инде әйтергә кирәк, бер районда ла булмаган һәм монда эшчәнлек кешеләре. Безнең авыл халкы эшчәнлек белән шөгыльләнде. 1 гектар мәйданда март аеннан бирле типсе менән шөгыльләнәләр. Бүгенге вакытта ул бетте, анда 25 хатынга яздан башлап көзгә тикшеләрне шулны барны. Менә шул югалды калганнар шул көйне барайны башлык, игенчелек белән шөгыльләнәләр. Шуның безнең бик күп хатыннарыбыз шәлбәйләләренә, урда шөгыль, Орынбурга барып атып, аның белән яшәйләренә. 50 ел буена Низат ер астында бер күл. Мен бәләкәй вакытта барып уйнайнык, югалды. Кайттым да бер үзегә кайткан сөйләп, уйлап йөрим, җәмәгать икән бар, шул гына дип. Шуннан 92 мен аны 3 ел буена тазартырып, үзем башлап җибәрдем. Шуннан Екатеринбургтан институтка кайттым. Ниткәйләр аптырап киттеләр. Бындай ләм бер кайда да юк дип инде. Шуннан мен аны зурайтып нетеп, сын электр линия тарттырдым, төзенек, әйләп кара 20 ел буена мен аны үзем ял вакытында менә ягән отпуск вакытында шуны әйттем, бүген төзеп куеп. Хәзер 5-6 ел барганым юк, бәләкәй юлда фанан кайтарды менә ул нитә. Ул безнең халык киләндә бүгенгә бик нык файдалы бер бушка бит инде. Элек бит санаториягә йөргәннәр, кеше хәзер халыктың акчасы юк, бара алмый. Особенно менә эштә биргән механизаторлар, дайрыклар бара алмыйлар. Менә анда киләдә 100 тәңкә сотканы ятып, бесетләрдән иде ялып кайтып китә. Аңа не менен дә үзенең алып килгән ризыгы белән токлана. Арзан да елына 4-5 көн ятып кайтып китәләр. Бөтен районнардан да киләләр анда. Кайһы берәүләр бәхетте ситтә эзләһә, Якут авылы яшьләре ябай кеше мәнфәгатен, сәламәтлеген кайгырткан эште үз төягендә таба. Рәмил Юлбарисов Якут авылы күле баткагының давалау үзенчәлекләрен өйрәнә. Аяк-кулы һыҙлап яфалангандарга Якут күле сирдән арыну, ял итү урыны. 8 ел элек кайтып төшеп, шуның менән шөгыльләнеп киттем инде. Әлеге көндә уже туристлар көндән-көн арта бара. Уже постоянный туристларым 6000 кеше килеп китәләр Яй сырында. Но бездә монда Яй сыры кыскак, без эшләй башлайбыз 20 июньдән 20 августка тиклем. Азыктан уже күл һуына башлай, шуның сезоны ябыла инде. Якут күленең баткагы менән буын, һөяк авыруларын, мускулдарды, хатта артрит, люмбага, артроз, ревматизмды, һынган урындарды дәваларга мөмкин. Шуга лабында яйгы сөкендәрдә дәваланырга килүчеләр бик күп. Уның шифаһы Орынбур өлкәһенең Солилецк тодлы күленнән бер дә калышмай. Башлаганда атайымдың идеяһы, максаттары нейін ауыл халкына дип астыкайын инде. Ауыл халклары Мараптал сельсоветы килгән дип, 12 авыл Мараптал сельсоветында. Шулардан башланып киткән эш Рәсәй күләмендә үстелә китте. Шуңа әле килгән туристларым, улар мин Мараптал сельсоветын 2000 кешене ханымайм. Россиянан килгән кешеләр 6000 кеше. Казакстандан күп килә башладылар кешеләр. Тоже беренчегә шундый ни. Хотя легендалар буенча
элек диелермен килбей алткандар бит монда. Шундай легендаға бар. Шунан 2013 елда минерал хуын тапкайным. Әлі научно тоже изучать етіп, ессентукиға микроэлементтары тұрыш ете бетінде. Вот. А развитие бойынша күлді әлі яқшартып, яңы беседкалар істеп, үйдер қоя башларға нелерім, пландарым бар еді шынды. Бүгін Рәмил Рәжәп улы ял итүсләргә һәм дауаланусыларга уңайлы шарттар булдыру хәстәрен күрә. Был мәшәкатькә авыл кешеләрен ялеп итеп, эш урындары ла булдыра. Bütün kişini işe alam Yakut avından, özümün avылдан 10 kişini işe alam yılda. Şunun 4 спасатель, bir фельдшер, қалғандары администраторлар, нелер қарауылсылар енді. Зарплатаны әйбет төлейбіз. И шол 10 кişinin 5-ін студенттардан алам енді. Студенттарды алып қайтып, үйретіп, ауыл яғына тартам енді елеп қана. Яш эшкуарды Якут Тузы күленең киләсәге борсый. Уны үстерү буенча төрле ысулдар карала. Кемдер зур шифахана төзергә тәкъдим итә. Әмма уның өчен күлдең баткагы һәм тозлы һуы етерме? Авыл халкының эсер һуына кире йогынты яһамасмы? Шугала күлде куртымга алып, хаклы ялдагылар һәм райондаштар өчен дәвалау мөмкинлекләрен куллану күпкә файдалырак һәм отышлырак булыр. Сөнки авыл район халкы өчен күп сыгым талап итмәй. Һаулыктан да зур байлык юк ди ул. Сәламәт булганда гына Якуттың киләсәге була һәм тормышы гөрләп тора. Uzun uğramda ötəgət biz olmasa götüb hibət uğramı tibətələ. Çünki hibət onun quşamatı hibət batsa. 12-ci yılda biz bütün Rəsəy siyasında Başkırstan'dan bir delegat taylanlaşıp Yakut avlıya getol. Onun quşamatı hibət batsa. Çünki ol prezidiumak zavıla kəlinin Mikhail Ivanishkalinin yanında işley. Büxtər Yalsıqayıb Mıxramoğlu general direktor kağalımda nefet ülkende işleyindi. Buna meslet oturtup koydu. Özünü aksanap, bütün deyiminen. Sebat Rahmanolov bizim avluya getir. Masa götürüler. Onun oğlu bugün günde Aydar Tegan yigitimiz opera balet tiyatrında sadece büyüsü olabilir. Ana kilahe Rudolf Nureyev titrettiler. Ben 33 yıl Rayon Sovyeti'nde deputat oldum. Bana aşağıda medeniyetçiler Remziye'min Rauf Kaytkas ol bir yeniden gitti. Aşağı bir halkka kiladırgan bir orun. Ol Kuray tüngere oyuşturdu. Rayonda bir kaydala yok yine. Remziye buna büyük kolektiflerini buldurdu. Ballar öğrendiler. Birisi bu ballar bunda birge öğrenip Kuray'da oynap sıkıp bittiler. Bugünkü günde Aytırgerek rayonda en özümüzde bargan medeniyetçilerinin biri. Bizden avul bilen, Yakut avulu bilen men gururlanam. Çünki bizden avulda şu kadarım tırış kişiler yaşay, dostlar birbirine bilen tırış birbirine yardım etip yaşaylar. Yaşlar şu kadarım tırışlar. Mallar atıp, kışkırtlar alıp, şu kadarım etip birine birine şular için bir kıvanam yaşlar için şu kadarım matır yaşaylar. Kulüp müdiri bulup iş başlap gittim. Şunda işlenim, matır halak buldu. Hemmen tatu etip işlep yaşamak. Xəzər haqlı yaldamın. Haqlı yalda xəzər işi ağinələr uyuşmağına yürüyüm. Ağinələr uyuşmağında dini yolalarda, dini soralarda işi ağinələr bilen birgələb ötkərəbid. Beyüsülər də ödübüdükə, Quraysılar da ödübüdükə, kelinlərimiz də ödübüdükə akşam beyip yerlap duralar. Ödübüdə aşı səxnəni daşlığanımız, daşlay da olmazmız indi ol xəzər öyrənib də bitdik indi. Eski klubqa kelgəyinəm, mən aşı yanı klubda qaldıq, anam Rauf bilen Remziye qaytdılar, oqып, alarga tapşırdım indi. Якут авылының мәдәни тормышы кайнап тора. Бында халыктың рухи ихтыяҗын канәгатьләндерү яһәтеннән анык эшләр башкарыла. Фольклор ансамбльләре, йыр бию коллективлары, төрле кимәлдәге конкурсларда, фестивальләрдә уңышлы сыгыш яһай, еңүләр яулай.
идеальный авылыбыз булһа, без ул бәйгедә катнашып та тормас идек. Без фәкать менә шул айыклыкка ынтылыш булган өчен, аның белән көрәшер өчен, эскелек белән көрәшер өчен башланып бу эште һәм безнең бу эшебезнең һөҗүмтәһе бик һәйбәт. Беренче ел катнашуга карамастан бик әүдемдән катнашып, еңүгә өлгәштек, бик күп эшләр башкарылды. Икенче урын алып, 3000 сертификатка дәгъва иттек. Бик шатбыз. Һәм бұл сертификатка инде без авылыбызга безнең яги вакытта һау йетмәй үрге авылга осына шуңа күрә бұл һауда йеткерлек итеп зур насос салырга ниятләйбез. Һәм әлбәттә безнең монда балаларыбызга уен майдансыгы һәм хоккейный коробка вәгъдә иттек. Безнең мәдәният йортында эшләгән коллективтар бик әүдем катнашты был сарала дип әйтергә кирәк. Айрымса уларга зур рәхмәтлебез, агънийләребез, аксакалдарыбызның ярдәме белән һәм безнең мәдәният йортына әдрәк игътибар бүләрбез дип уйлыйбыз. Кызым бәйгене, улым йырлай, гаиләбез белән сәхнәләбез. 10 ел элек менә хәзер фольклорда йөрибез. Төрле сараларда катнашабыз. Кул эшләре белән шөгыльләнергә яратабыз. Менә әле кызларда күргән түшелдерекләрнең күбесе минем эшем. Мин инде түшелдерекләрнең төрле вариантын эшләдем. Төрлечә итеп эскизларын интернеттан да алам, үземнең уем белән дә эшләгәннәрем бар. Инде менә булайдыр, ни белән крестиклы шигү белән дә шигәм, тамбур шигүләре белән дә менә шулай кулаяклар шигүлек яратам. Онла бигетебез бар. Сибир тарафтарында да эшләп йөрүләрдә, кайткас теләп йырга киләләр, йырлайлар безгә, йырласалар. Район мәдәният йортларында да катнашабыз. Орынбор өлкәләренә дә концертларга йөргәндә әүдем егетләребез ярдәм итә. Мин үзем казак милләтеннән булсам да, башкорт йырларын, башкорт биюләрен яратып башкарам. Гомердең һәр мизгеле билдәле бер кагыйдәләрнең үтәлүен таләп итә. Кешелектең һәр адымы, хатта ният иткән максаттары борынгы кануннарга яраклаштырылган. Уларның үтәлүе бөтә кешегә лә фарыз дип исәпләнгән. Буларның бөтәһендә юл аткару тидер. Якут авылында традициялар бик күп төрле. Уларның кайһы бирләре билдәле бер мизгелгә генә кагылышлы. Мәсәлән, ямгыр теләү йолаһын инәйдәр балалар белән бергә Юшатыр елгаһы буенда узгара. Олылар элегрәк яшь вакытта безне әбиләр вә сеймнәр апсыга торгайнында, күрше тирә инәйләр, әйдә ямгыр теләйек дип, һау буйларына. Ташлар һибеп шай ява торгайны. Менә Алла бирсә, Ходай Аллаһ Тәгаләнең кудрәте киң, яудырыр ямгыр Алла бирсә. Шуңа өмет итеп калабыз инде. Кеше сит тарафтарда яшәһә лә, уның күңеле туган yerендә кала. Якут авылының асыл егете Мөхтәр Ялсыкаев Кагалым калаһының нефть тармагында предприятие итәкчесе булып эшләй. Үз оешмаһына Якут авылы егетләрен сакырып, эшле, аксалы итә. Туган төягенең кап уртаһында өләсәһе хөрмәтенә Хәдисә мәсетен, мәдәният йорты каршыһында бөек ватан һугышы каһарманнарына багышланган һәйкәл, авылга ингән урында Якут язуы менән стелла төзетеп куйган. Бұл мәсітте енді одна ғана балалар оқылып тұра. Урада құрбан ғайытлары ұшы мәсібіде өте енді. Халық бек әудін бері исім атату yolları öte nikahlar okutula. Şunda şu dini bayramlarda ötüp turaydı mene yaңырақына урада таравих намазларында йөрнек, киске намазлар булды. Якут авылы бәләкәй генә булһа ла, яшьтәргә төпләнер өчен бөтә уңайлыктар булдырылган. Балалар баксаһы, авылдың башлангыч мәктәбе уңышлы эшләй. Бию түңәрәкләрен алып барам идем. Бию түңәрәгенә йөриләр балалар. Шуннан соң бына шашка, шахмат ярышлары үтә. Әлеге вакытта Фәрих Габбасов итәлегенә менә яңракына үтеп китте. Шул балаларды шул кызыксындыра бигрәгендә бу ярыштар. Ошо традицияларыбызны, ошо йолаларыбызны без дәвам итеп яшәп киләбез.
Башкортстандың иң көньягында урынлашкан Якут авылы шаулап торган куе урмандары, бәһәбәт тауҙары менән маҡтана алмай. Әммә ҡылғанлы далаларын, йырсы юшатырын, данлы тарихын бер нимәгә лә алыштырмаҫ ғорур, сәмле, талантлы халыҡ йәшәй. Бөгөнгөһөн тырыш хеҙмәте, татыулығы, берҙәмлеге менән яулай. Шуға ла Якут ауылы халҡының иртәләре йәмле, киләсәге ышаныслы. Яшьләр калып эш урыны булһа, бөтә авылның киләсәге бар. Сөнки күргәнегеҙҙән әле мәктәп эшләп килә, балалар баҡсаһы эшләп килә, ауыл клубы эшләп килә, ФАП мына эргәлә генә тора эшләп килә, китапхана бар. Бөтә инфраструктура бар дип әйтергә кәрәк. Без шуны яҡшыртып, тагы ла кәмилләштереп, тагы ла күбәйтеп, шуны йәшәргә тейешбез. Ғүмер буйына табип булып эшләнем. Ғүмер буйына мен халыҡтың һаулығы һағында торҙом бит инде. Шуның өсөн мин уйлайым, бөгөнгө көндә ана шул беҙҙең эшләгәнләребеҙ, бөгөн аларға булдырған ниләребеҙ халыҡҡа бик матур йоғонто яһар, алар үрнәк алырлар, матур итеп йәшәргә тырышырлар, сәләмәт тормош алып барырға ынтылырлар дип уйлайым. Шуның өсөн киләсәге сәләмәт тормошта, матур итеп көнкүрештә йәшәрләр дип уйлайым.